tarixi izgi җирләр. Менә безгә экстрасенслар да күп килә инде. Менә сезнең артыгызда чырып алсам була, әле артыгызда менә кыя абырт бар бит. Менә ул иң энергия бирә торган урын менә шул ди, менә әйтәләрен аның каршына утырып торырга кирәк. Энергия алыр өчен вакыт кирәк менә шуның каршында. Менә соң экстрасенслар буенча менә бу урыннарда зур ял булган. Болгар шәһәрче Кирмәнчек яшәгән вакытларда инде. Һәм яу вакытында безнең Кирмәнчекне саклаучылар җиңелгәннәр һәм алар менә шу тауларга качканнар. Айтау дип тауларга качканнар һәм тауларда бүген дә рухлар яшиләр. Һәм рухлар бигрәк тә җомга көнне менә монда төшеп 90нчы елда менә тегендә күрәсездер зәңгәр шатыр куелган иде мәктәп тарафыннан. Менә шул шатырны алар мәчетләр иткәннәр. Менә җомга көнне монда килергә ярамый гомумәндә. Һәм ул көнне бара аларның намазлары. Елда шундый шатыр куелды читтәрәк, менә кирпечтән, ак кирпечтән. Ну анысында күгәрчен оялары гына, күгәрчен оялары. Менә ансын алар үз итмәгәннәр. Димәк, менә беренче мәктәп куйган шатырны мәчетләр иткәннәр. Һәм менә бу чишмәләрнең ничек изгәшмәсе булып аталуына килгәндә риваятләргә мөрәҗәгать итәбез инде. Бу чишмәләрне кайчан ага башлаган беркем белми. Biz бәләкәй чакта укта бар инде, безнең әбиләр дә сөйләр инде, biz бәләкәй чакта ияреп чырык әбиләр улакта булган инде ул. Һәм тау башындагы Кирмәнчек шәһәрчегенең төп су алу урыны булган инде менә бу. Һәм шундый риваятләр бар инде безнең. Без аны сыннировкалап күрсәтәбез дә инде зур җыеннар вакытында 7 кыз яу вакытында киткәннәр суга һәм бу 7 кыз әйләнеп кайтмаганнар суга киткән җирдән. Һәм дошманга эләгеп җәзалап үтерелгәннәр һәм алар үтерелгән җирдә 7 чишмә бәргән. Менә шундый бер риваят бар. Нәрсә көньякка кыйблага карап агучы 7 чишмә була икән, ул изге аталган. 7 саны татарда 2 сан бит мөселмандар. Һәм тагын бер аңлатмасы инде изге урыннарга якын булган чишмәләр һәрвакыт изге аталганнар. Алар бөтен җирдә бар изге чишмәләр. Безнең изге урыннар менә Ханнар зираты бит инде. Кирмәнчек шәһәрчеге шуңа күрә Аллага якын булган чишмә буларак алар изге атала менә шуннан. Составына килгәндә шуларда да изге дип әйтерлек. 2000 елда шушы Болгар нефть компаниясе аңа ремонт ясады. Шуннан бeri булган юк инде, хәзер ремонт кирәк, менә җимерелеп бара чишмәләр. 2 сәгать эчендә суны алып Әлмәткә барып җиткерделәр. Рәис Мирсәхитович исемле җитәкче иде инде. Һәм шундый шаккатмалы хәбәр килде инде. Мондый составлы су Татарстанда юк. Һәм шулай икәнлеген аның тормышта кулланган мытта белеп була. Мәсәлән, безнең авыл халкы күбесе менә моннан чишмәдән суны менеп, кыяр, менә шундый раз япкан вакытта кайнатмыйча нәрсә үткән, кайнатып нәрсә ясыйлар бит инде. Шу суык килештә ябып куялар банкалар, һәм ул бозылмый билчектәр. Менә шуның составы үзенчәлекле составлы. Һәм давалау я үзлегенә килгәндә дә менә шу экстрасенслар әйтә инде аны, чишмәләр җир астында кешенең кан йөреш, кан әве системасын хәтерләтеп тоташканнар. Һәм чишмәләрнең суны авыз итәргә кирәк. Беренче чишмәдән 10 кул белән 3 тапкыр кулны чайкарга һәм 3 тапкыр эчәргә. Һәр бер чишмәдән шулай итеп барырга кирәк инде. Инде иң искәге чишмә ансы безнең җан чишмәсе дип атала торган. Радник души атала инде ул. Ансы иң главный чишмә дип әйтә инде. Моның экстрасенслар әйтә. Җир астын барыбыз да барып кера алмыйбыз бит инде. Бу экстрасенслар монда каян белеп киләләр соң ул? Чит-җирләрдән дә киләләрме? Мамадыш районыннан? Монда бик күп киләләр. Монда җәй көннәрендә куна палаткалар корып, хәзер бит социаль селтәрдә бар шундый төркемнәр оешалар инде. Я здоровье, образ жизни алып баручылар белән бергә оешалар. Нидер табигатьтән көч алучылар, менә чишмәләр янында яшәп караучылар. Менә шулар җыелып, алар теләсә кайдан җыелган була үзләре. Интернетта гына табышып белешәләр. Шунда килгәч алар компания ясап, нидер тәртипсезлек эшләделәр. Менә шундый үз шөгыльләрен, үз ритуалларын башкарып китүчеләр дә бик күп. Аннан соң игътибар итәрсез әле
anda ağaç bataklaryna türlü tasmalar, lentalar ilip koygan çıraklar bir köp. Alarny biznikiler mi? Ana ile meclisiler, mena marilar, utmotlar da bar meclisiler. Mena alarnyň betul gurep gadetleri şonda. Biz ana ziyabız, tugada jyştyrabız. Biz ana şirketler iştirakçy tanybız indi. Ana şişmege akşa salıp gitelerine hayır immişler. Şişmege akşa bir kaçanda kirek tuguldur. Çünkü akşa tez fayda koldan kolga yürüy. Bu şişmeni pişiratu, sonu pişiratu indi. Şoňa görä biz alarny alyp atabız indi hanyň andyşylyklary bek köp. Mine Ринат абый чишмелер шушундай мотор ясалган күпер алып барайымы, басма. Шунан рәхим итеп китик. Кая безгә күрсәтегез, ничегрәк, кайда ничек? Мен әйткән şeyinde мен шулай һәрбер чишмәдән уң кул белән штабка чайкап, штабка ишеп бара кирәк. Бу нинди елга, бу шул чишмә суымы? Юк, бу кирмән сыкылгансы, безнең кирмәннән үк чәйинде, бу киши кирмәнендә башлана. Һәм камыга кушыла. Монда Камының уң кушылдыгы. чишмә суы белән саклана да бу мондаймы? Саклана. Чишмәләр бик күп кирмән ягында, алар кешегә киләләр, башында бирәкәне елга була бу. Һәм менә монда чишмәсе инде зурайып китә. Менә күрәсезме? Әле булары монда, алар әле чишмәдә суга да салганнары буланы. Менә беренче чишмәдән штабтыр суны чайкап, һәм штабтыр карабыз инде. Бу беренче чишмә инде. Беренче чишмә. Ринат абый бу чишмәләрне сез шулай караштыргалап торырга тырышасыз индеме? Әйе, карага кирәк, чишмәне кара, үзе саваплы. Безнең монда авыл җирлеге бүтән оешмалары эшләүчеләр кешеләр инде. Мәктәп тарихы инде балалар белән. Менә әле быел балалар да күп булмады, шуңа күрә әле чишмәләрне менә шундый статус биреп кирәк әле монда. Менә чишмәгә килгән һәр кем дәшки ала. Üzerine düşkürtü ala bir tane. İnin çişmesi ona aptiyatı ol. Yani vaktına bul, 10 minut, 13 minut çıkart gittin. İşte savap salasın, kunga tanışık salasın bitinde. Şimdi son bir tank sesin kurgup, sinirşili bir tank sesliyinde. Böyle başlara benim kaybedersin kileriydi. Her bir kilgen ki üzerinden düşkürtü böyle çişmelerde karab duruğa. Demek akşa salıp gitkençe direkt kına çiftlatıp gitsen kutke. Avuzdan üzüp stilden üzüp aldın indi. Akşa salı ne seyindi olur. Okşanı suğa salma degen eğitim de var bütün. Okşanı suğa sal, veremiyor degen söz o. Anın bir savabı da yok. Okşa salığının. Kim de yok indi iştenke kim de yok indi o. Hemen de hizmetiniz aldın. Kumunu vakıtını buluyorsun. Her bir andi işte vakıtını bulu, in olu bulak gibi. Çünkü vakıtı da kaderleyiver, o kıyırı kaçmayız. Çünkü zellemedim, çıkmaya girdin mesela. İşte böyleydi. Bu sokmak bizni tüp şişmek alıp baramı, yok mu? Kayda para? Bu bilen şatırlarga bara. Менә монсы şatır инде ул. Монда рухлар мәчетләр иткәннәр. Менә монда җомга көнне, җомга турында, җомга намазы турында йөргән кешеләр аларның намазга әзерләнгән тавышларын, менә шундый тәһарәт алган тавышларын ишетәбез дигән ишеттек дигән кешеләр бар. Шуңа күрә ул вакытта аларның тынычлыгын бозып йөрергә кирәк түгел инде. Һәм алар нас әйтәләр, экстрасенс әйтә инде, алар әйтәләр. Uşaklar, utlar yok mağazımında, biz burada yanarız. Demek soğuşlardan kalgan ruflar bitindalar. Şuna göre bunda ki yol ötüşüler, bunlar uşaklar yakalar inden, gerek kitibinde hem ortalarından şu musur kaldırmasa da biz büyük şart inden, kimde tarzı iştirak gerek bitinde. Menamın sesini yaratalar, mümkün tügüldü.
Күгәрченнәр ялап ята монда. Менә аны алсаң, көтен килмәс иде инде монда. Mana ekkenleri yanında kitap var idi, açıp kurgan yok yani. Mana mujaga tutuyor gatırdım, bunda yatılmaz kabrin danıyım. Тыр бултыгалар. Bunda ne su yatılırgan danı. Toşanda bir şekilde. Arap tilinde. Mana mujaga fatıp koyarga kerektir dep uylap turaman men аны. Укый билишиге окутуп да карайт деген. Менә без астагы чишмәләрдән өстәге төп чишмәгә менеп киттек, әйме? Әйе, менә монысы инде жан чишмәсе атала инде. Алар бүтән кан әйләнү системасын хәтерләтә. Җырасында шатташкан дип әйтәк торасыз, ә менә монысы жан чишмәсе тынычлык, жанга тынычлык бирә торган. Бисе скамейкасы бар, утырып кара, утырып. Гомә кеше бит инде ул теге янган утка, аккан суга карап торга ярата. Булай да су тынычлык бирә, менә монда бигрәк тә жанга тынычлык алатган урын инде. Менә бу чишмәнең тагы шундый мистика ягы да бар суларның. Суны алып кайтып, тәрәзләрне юарга кирәк. Ишек каларын сүтеп чыгарга кирәк. Менә начар рухлар үтеп керми өйдә. Менә шундый мистика ягы да бар бу чишмә. Кешеләр аңа да куллана һәм өйнең нигезләренә сөеп чыгарга кирәк. Начар рухлар дип үтеп кермәсеннәр өчен. Менә бар бит, кайда дага салар, начар кешеләр кермәсе ишек өстенә. Менә бу су yerine булар шуны. Безнең чишмәләр менә аңа да ярый. Bu da ispatlangан. Булар күгәреп беткән инде. Әйе. Без менә шундый әйбер ята инде. Кемдә генә булмаган бу акча, нәрсәгә акчаны алар хәйри киталарга. Мәсәлән, без аны кырыгайга табып инде. Нәрсә ул Ринат абый? Mütlükler. Монда мәктәпләр сәйме. Бик күп монда аңа киткәнчә mütlükчеләр инде. Күп монда субыймдан күбәндә. Борынгы замандарда ук бит юл запад-восток, ягъни көнбатыш һәм көнчыгышны бәйләүче юл моннан узган. Казан юлы да менә шул бездә үтә. Улагытта шушы конфигурация буенча юл шуннан булган һәм Каманың Вятканың Кама кузган җирендә бар безнең Гәрәйхан дигән авыл, ул Гарахан дигән урыс авылы хәзер улагта ул Гәрәйханның булган резиденциясе. Һәм Сөембикә шунда еш кына кайта торган булган. Менә бу урыннарга караван туктый торган булган ял итәргә һәм Сөембикә Казанны саклап калмаячагын белә, Иван Грозныйга каршы торылмаячагын белә һәм ял итәргән булган. Һәм аның елаган урынына, күз яше тымган урыннан бәргән чишмәләр. Һәм ул чишмә атала күз чишмәсе дип. Һәм бүгенге көндә дә бик популяр халык арасында, кеше бик күп килә, күзенә дава алырга, күз авыруларыннан давалый. Аның өчен алырга кирәгәнне бер зуррак табак, шул табакка суны алып, күзне, йөзне тыгарга һәм күзне шуның чайкарга кирәк. Җылы көне, кыш көне эшләп булмый инде, җәй көне эшләргә кирәк, көне күз авырта. Күзләрне чайкарга була. Хәзер без шунда барабыз инде, Күз чишмәгә күз чишмәсенә. Ринат абый, әллә сез дә күзләрне юып алдыгыз? Әйе, күз кешенең күзе авырта бит инде аны. Мин дә линзадан, әллә миңа да кирәк инде бу? Әйе, Сөембикә сайлаган инде. Урыннарда. Бу ниндирәк җир? Буны төзеп куйган булганнар инде заманында. Менә бу ремонтка кермәде, менә ремонтировал
У нас один житель деревни, авылын бирәсе, күйеү инде ул. Менә шул Гарайхан авылы дип әйттек бит, менә анда Гарайханның була су кичүе тота инде ул. Су кич сәүдәгәрләр су кичүе аларны суны ягына апшырып, бу ягына апшырып йөргәч, акча керемле була, байлык була. Һәм руслар бу якларга үтеп керә башлагач, Гарайханның байлыгын тартып алырга телиләр. Ләкин Гарайхан үзенең яраннары белән бу якларга күтәрелә, бу Кирмәнчек елгасы буена күтәрелә һәм мондагы татар авыллар ярдәменә өметләнә ул. Ләкин аны бер кемгә кирәк булмый һәм бер кем аңа ярдәм итми. Вятка буенча югары китәр иде, Мари Утмурт авыллар ягына, анда күптән урыслар була инде. Һәм урысларга да аның үзе түгел, байлыгы күбрәк кирәк була. Алда язмыш билгеле түгел байлыкның, Гарайханның үзенең дә, байлык каядыр шушында тау мәгарәсенә яшерелгән дигән легенда йөри һәм Кирмәнчектән ерак кына түгел Алтын база дигән куыш бар. Бәлкем Гарайханның байлыгы шунда яшерелгәндер. Әле монда ачылмаган серләр бик күп.